Gümbeller dünyası. Gümbeler yer yüzündeki en sırlı organizmlar. Gümbeler üsümliklerge de, hayvanlarga da oxşagan. Lekin alarның birsi de түгел. Bizning planetamızda 100 mingga yaqin türdäge gümbe бар. Alarның кайберләре бик кичкенә, күзгә дә күренми. Икенчеләре гаҗәеп зур. Кайбер гümбәләрне кешеләр яратып ашый, икенчеләрен читләтеп уза. Достым, бу видеода без сине туган җиребездә үсә торган гümбәләр белән таныштырырбыз. Gümbeller dünyası. Ничә гümбә? Рәсемдә ничә гümбә бар? Санап чык. Дөрес. Бер. Әйе, дөрес әйттең. 2. Dürüst. 3. Aferin. 4. Dürüst. 5. Баллы гümбәләр бер кашанда берәм-берәм үсмиләр. Әтәч гümбәсе һәм майлы гümбәдә төркем булып үсә. Эшләпәсенең зур һәм тәпиенең юан, тыгыз булуы белән ак гümбә башкалардан аерылып тора. Аның диаметры 7-30 см, кайвакыт 50 см булырга мөмкин. Әтәч гümбәсенең киресенчә, эшләпәсе кичкенә, ул 5-8 см гына.